Эльвира үзе дә курчак кебек сөйкемле булгангамы, амигуруми техникасы кулланып бәйләгән курчаклары да бик матур үзенең. Карап торышка гына җиңел кебек, ә утырып эшли башласаң, сабырлык һәм тырышлык таләп итә торган эш бу. Амигуруми белән мин уже бер 10 ел шөгыльләнәм. Беренче тапкыр мин аның белән шөгыльләнә башладым бала белән больниста ятканда. Шунда күрдем дә интернетта, ВКонтактеда схемасы. Һәм шуның белән шөгыльләнә башладым. Ну, идеяларны, менә бу курчак идеяларын алдым тоже ВКонтакте группасыннан, инде анда язылган группаларга амигуруми дигән, шуннан алдым. Амигуруми түгәрәк буенча бәйләү дигәнне аңлата. Монда һәр деталь аерым-аерым түгел, үзара бәйләнеп бара. Курчакларга киемнәрен дә үзе тегә. Курчаклар өчен аяк киемнәрен Эльвира интернет кибеттән кайтарта. Киләчәктә аларын да үзе эшләргә, үзе ясарга тели. Бу курчакларны бәйләй башлаганы мин быелны, именно менә шушы төрле курчакларны быелны бәйләй башладым. Где-то, наверное, майдан. Менә майдан алып, менә декабрьгә хәтлек, менә бу соңгысы декабрьдә ясалган. Декабрьгә хәтлек әле киемнәрен менә буквально, может быть, бер 2 ай элек кенә ниттем инде. Вдохновение килеп, илһам диләр миндә. Тектем инде. Мондый уенчыклар балаларга зарарсыз булу белән отышлы. Ник дигәндә акрил җибе аллергия бирми, ә уенчык эшенә холофайбер тутырыла. Эльвира бөтен буш вакытын бәйләүгә багышлый. Мәктәпнең 7нче сыйныф укучылары белән китапханәдә мастер-классларда үткәрә. Мы очень часто вяжем и многому учимся. На данный момент мы учимся технике амигуруми. И нам наглядно Эльвира Маратовна рассказывает и показывает, как плести разные, получается, куклы, техники. Каждая девушка должна уметь шить, вязать. Это очень познавательный процесс. Я хожу на вязание год. Я училась вязать недолго. Уже умею вязать кругом. Эльвираның уенчыклары шаян да, җанлы да, сөйкемле дә. Уенчыкта һәр деталь энәсеннән җибенә кадәр уйланылган. Уенчыкны бәйләп кую гына авыр түгел, әмма аңа җан өрү һәм үзгә бер характер бирергә бөтен кеше дә сәләтле була алмый. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.